Hayırlı kеш 14 sentyabrda Baybulat Batullarning Yedeş İste deb atalgan filmi prokatga chiqdi. 6 yaşlik İlham Jeygiyalın avulda etiyenisiz o'tkara. Rasim babası onig'ina ko'ngilli bo'lsin deb Yedeş o'yinini esga tushira. Shul o'yinni o'ynab, tilaklar shinga osha boshlaydi. Prokatga chiqqanga bir otna tomoshachi bu filmni nechuk qabul etdi? Nega Roza Xayrullina o'ynagan Totar abisi obrazi kishilarda ikki turli fikr uyatdi. Film nindi tilda ham boshqa bir ko'p so'rovlarga uning ijod turkumi javob beradi. Bugun ular bizning studiyada. Senmi qurdosh, bayağı barasa. Mana ajimiz bor edi. Bulay ekan shu, bulay ekan shu. Oh. Shinjadash ayru. O'yinini bilasizmi? Давай сыграем. Narsadan o'ynaymiz? На гжиров. На ванну скачать. Ballı su şərəkətlisin indi, ayda. Раз, два, три. Oh! Birinchi so'rovimizni biz filmning rejissyoruna beraylik. Baybulat, menga qolsa sening bugun vakillari endi bu o'yinni o'ynadan to'xtagan kibiklar edi. Ammo lekin sening bolashaqda demak bu bo'lgan, ham umuman olganda narsa etargish berdi filmga mana shu shunday voqeani, shu shunday totar o'yinini kiritib. Sen kino bilan mavqanda endi gil tilasa qo'yda kino izlaysan. Kino tarixida shunday misollar bor. Filmning negizine o'yin soluna. Men nishiktir buni Yedesh o'yin esga tushirdim-da. Demak siz o'ynadingiz. Bolashaqdami? Yo'q, biz o'ynadik. Ati bilan da, atiyaniylar bilan da kish bilan kishki osh oshaganda shunday g'odiy kishki osh endi tilsimli ravishga ko'chadiri. Shunga ko'ra bu o'yin menga nishiktir tanish ham jili o'yin kebek esda qolgan. Ondan so'ng biz yana hozirda vaqt ko'z oldina keltirganda nishiktir ondan so'ng virusning effektida bo'luvina ishonib, bizning totar kulturasына гына түгел, ул төрле халыкларга да таныш символ, таныш уен. Әйтик, мен бер көнне таксида барганда телефоннан чәшеп барадыр, фильм турында сөйләп, Yedesh турында сөйләп, таксист борды да, менә бездә Грузиядә, мен Грузиядан ди, бездә дә шундый уен бар, шундый кагыйдәләрне сөйләде. Аннан соң Америкага килгәндә анда да бит День благодарения да күркә итеннән чыккан Yedeshны сындыралар. Wishbone дип атала инде ул, теләк сөягән. Аның мәгънәсе дә безнеке белән туры килә кебек тоела. Шуңа күрә аның географиясы зур. Уйны сөйләдем продюсерларга, Bosfor Pictures компаниясына. Алар бу уен белән таныш түгел иде, ләкин кайбер аның танышлары таныш иде. Һәм гомумән сөйләгәндә аңа кызыксынып китте дә. Аннан соң нәтиҗәдә безнең тагын бер сценарий бар иде. Ул олы яшьтәге булган кешеләрнең кризисы турында. Мин уйлаган идем, кызык булыр иде, менә яшьләр турында күп бит инде, яшьләр мөнәсәбәте арасындагы булган хәлләр, урта яшьтәге кризис турында бик күп фильмнар. Ә менә нишләптер олы буынга андый игътибар юк. Бу ике теманы берләштердек да, нәтиҗәдә шундый кино барлыкка килде. Иң төп консультантыгыз мен калса ул Рабит абый булгандыр, чөнки уеннар белгече ул безнең һәм Рабит абый бу фильмны сездән башка күз алдына китереп булмый. Әйтерсең сценарийда, фильмда менә сезне белә торып, сезгә дип язылган. Бу чыннан да шулай булдымы? Һәм сез бит инде бер цехта дип әйтик, Роза Хайруллина белән уйнадыгыз, һәм сез инде хәзер актер да түгел, без сезне язучы буларак беләбез, күргә ияләнгән. Авыр булмадымы үзегезгә төшерү процессы? Мин шыраклы рәвештә генә эләккән кешемен дә. Мин андый фильмны Сезнең өчен махсус язмадылар сценарийны. Юк, мин дә катнашмадым дөресен генә әйткәндә, ул шыраклы рәвештә генә чынлап та Роза минем пьесада уйнаган иде яшь вакытында, ул шәкерт вакытында уйнаган иде һәм бик әйбәт роль уйнаган иде ул. Гөлҗирәк дигән кызны уйнады, Абделфәрд Шәрәфиев белән бергә име. Мин инде драматург буларак анда аның хәтерендә калганмын. Инде менә Роза Хайруллинаны бу фильмга алганда Байбулат минем улым икәнне ачыкланды дип уйлыйм инде. Мин андый ничкәлекләрен белмим. Мин Розага сөйләмәдем кем минем кем икәнлеген. Күрә нәтиҗәдә без инде әти белән танышканнан соң Роза әйтәменә теге заманда бар иде шундый драматург Рабит Батулла. Ул исәмме ул ди? Батулла кырында. Мен әйтәм, бит инде Батулла. Менә яшерен батырын түгел, элегрәк менә сезне мәсәлән Батулла малайлар дип йөртәләр идеме? Ә хәзер сезне Нурбәк Батулла әтисе дип әйтмиләрме? Әйтәләр, мин аңа бик шат. Һәм бу чыннан да табигатьнең һәм үсешнең иң дөрес күрсәткече бит инде. Һәрбер бала ата-анасын ким дигәндә уңыш белән һәм күрсәткечләр белән узып китә икән, димәк прогресс бара. Менә бу фильмны без гомумән алганда татар фильмы күзлегеннән карыйк әле. Безнең тәнкыйтьче Рәдиф
әлеге кинофильмны караган дип беләбез. Синең гомумән алганда Рәдиф иштәсе килә, син критик буларак әлбәттә инде аның уңай якларын гына түгел, тискәре якларын да беләсең. Шуңа күрә синең беренчел фикерең ничек менә шушы фильмга карата? Гомумән мен теге татар фильмы дип инде белмим, татар фильмы дигән төшенчә бармы? Теге татар архитектурасы кебек фильм кеше әйтә, бар безнең татар мәгърияте мәсәлән. Шуңа күрә мин гомумән инде теге утырганда яхшы фильм көткән идем, теге сюжеты яхшы булсын, әйме актерлар теге шанычлык уйнасын, әйме минем нәрсәдер уртаклык табырга кирәк. Мин монда күрдем инде гомумән ну дөресен әйткәндә тискәре нәрсә турында мин алдан башта бик узак бара, менә бу Едеш уеннары бара, ләкин мин аңларга теләдем нигә сценарий шулай ясый дип индеме. Һәм мин аңладым бу фильм гомумән шул Роза апа күзлегеннән карарга кирәк аны. Чөнки анда бар ике бала чага, бабай шундый бала чага бит инде гомер мәсәле уйнап йөри, оныгы уйныйдам. Һәм соңгы ничә беренче сәгатьтә уза иде, туйдырдыгыз инде, әйме теге җитәр дип. Һәм шул вакытта чынлап та туйдырды инде бу, һәм башлана теге фильмның җисеме, әйме спойлерсыз монда сөйләргә кирәк инде, ләкин менә соңгы 20 минутта мин җылап утырдым, 20 минут туктамыйча теге беләсезме теге моны таныдым дип, менә минем дә шундый веранда булган дигән сүзләр миңа бик ошатмады, чөнки ну аңлашыла инде бу теге маркетингта дыр инде, әйме теге кеше кирәк бит танырга. Ләкин менә бу бала тора 7 яшьтә ул ялгызы, әйме теге ничектер менә саңлыйсың, һәм бабай да шундый бит, улар бергә ничектер менә 12 минут теге күңелемә үтте, һәм бу фильмга мин ышандым. Әйме аннан мин кешегә әйтә башладым, сез барыгыз, уйламагыз, анда теге уен гына көлке түгел, теге төрле шәһәрдә улап йөрисең дә уен көлке генә дип. Анда фаҗига бар. Без Рәдиф белән бергә янәшә утырып, әлеге фильмны карадык, бергә йыладык, бергә көлдек. Карарга теге ул ул да йылый. Бер юлы менә фильм ул шундый күңелсез бер караганда әйме, һәм бер юлы ул шундый күңелле. Анда менә күзгә яшьләр килә башлый, шундый шул ук вакытта ниндер кызыклы вакыйга килеп чыга, ниндер кызыклы хәл, һәм елмаеп куясың. Бу махсус эшләндеме, һәм бик күпләр хэппи-энд көтте, әмма ул хэппи-энд булмады. Нигә аны шуның катлык фаҗигали итергә иде, һәм Рүзилә апа, сез караганда ничегрәк, нинди нәрсә көттегез? Менә ахырда бер өмет бар иде бит. Әти-әниләрнең кайтуына. Мин гомумән мелодрамалар яратмыйм, һәм мин анда көтмәдем. Аның шулай буласы билгеле. Мин менә ул моментта да ир кешенең кара безнең менә шундый хәл итүгенә түгел. Үзгәртеп булмый торган очракта ир кеше бигрәк зәгыйф икән безнең дип уйлап утырды. Менә теге Рабит ага роле, ул битендә анда эшә, чөнки ул белә, ул үзгәртә алмый бер нәрсәне. Андый чакта хатын-кыз нәрсә булса эшләргә тырыша, ир кеше башын тыга инде кымга, шуң шикелле. Мин шулай берләрне уйлап утырдым, һәм ахыры ничек бетергә тиеш, шулай бетте ул. Менә сезне тыңлап торам да, әйме, фильмны Рәдиф белән бергә утырып караган, язган, төшергән, катнашкан актерлар һәм караган журналистлар арасында мин бәхетлеме, хәзер бәхетсезме белмим, чөнки мин бу фильмны карамадым. Һәм бәлки моның белән әлегә бәхетледер, чөнки менә сез сөйләшәсез, әйдә була эшлик әле. Менә безнең телевизор караучылар арасында бик күбе шулай минем белән килешерләр, алар карамаган аны. Шуңа күрә менә журналисттан сорыйм әле, 3 җөмлә белән аңлатып бирегез әле, нәрсә турында бу фильм? Мин махсус сорамыйм режиссердан, чөнки менә читтән караучы журналистның ничек кабул иткәнен ишетәсе килә. Юк, нәрсә турында икән? Нәрсә хакында бу фильм? Бу фильм нәкъ Байбулат әйткәнчә кризис, өлкәннәр кризисы, өлкән мәхәббәт кризисы һәм әйтәм бит ир кешенең зәгыйф булуы турында. Бу хатын-кыз күзлегеннән. Әйе. Журналист нәрсә, дөресрәге автор нәрсә әйтер? Bir cümle белән нәрсә хакында? Дөресен әйткәндә, без бит инде бу иң авыр сорау гадәттә, нәрсә турында синең фильм дигәнең. Әлбәттә, без мондый үзебезгә максат та куймыйбыз нәрсә турында. Ләкин сюжетка килгәндә инде безнең анда берничә шундый багана бар. Без шул баганаларга басып торабыз. Ул әлбәттә олы яшьләр кризисы һәм бу менә безнең урта буын бераз генә җуелганрак. Монда мисал буларак бу гаиләдә әти-әни вафат була. Шуңа күрә безнең дә бүгенге көндә менә ниндидер урта буын кайдар юкка чыккан. Нәтиҗәдә без менә яшьләр русча
сөйләшәбез, татарча аңлыйбыз, ләкин сөйләшмибез. Олы яшьтәге буынның картайган без кабул итәргә тиеш, һәм нәтиҗәдә хәзер менә без Хайдар Бейҗевнең музыкасын тыңлап утырып, алга таба ни эшлибез икәнлеге турында сүз куертырга тиештер дигән шикелле. Ләкин безнең аннан тыш тагын бер шундый максат бар иде. Гадәттә ничектер бу яшькә генә кагылмый, минем буында да, мин үземдә дә сизәм, вакыт-вакыт мин кул сылтым үз тормышыма. Тормыш тәмен тоерга, үзеңә кызыксыну табырга. Әгәр дә мәсәлән без бу фильмны караганнан соң тормышка кызыксыну әзме күпме булса да уянса, мин бәхетле булыр идем. Шуңа күрә бу теге фаҗига булуына карамастан, бик үк хэппи энд булмауына карамастан, без ничектер якты финалга җитәсе килгән иде. Белмим, ансы булып чыккан микән, юк микән, ансы әйтә алмыйм, мин ансы тамашачы әйтер. Шуңа күрә безнең мондый Күз яшьләре белән чыккач белмим. Терапевтический бераз гына шундый максат та бар иде. Ну бу инде теге килеп чыктым, юкмы, ансы икенче сорау. Анда бит шундый момент бар, мин кичә генә алып тордым. Анда бит әтияни, юк моментыга алар вафатмы falan без белмибез, дөрес әйткәндә, мен әйтәләр. Ләкин бу мен авыл әти әнисе сурын ул. Сине яшьли теге чибәрәр авылга, син анда йөрисең. Әтияни белән түгел бит инде. Син бармы истәлек? Мин әти белән авылда нәрсәдә эшләдем дип. Юк. Алар килдер, сине утырттылар июнь башында, һәм син анда 3 ай яшисең. Ул шундый әбиле, дәвайтлы урын ул гомән. Һәм менә бу шундый истәлек кебек, һәм минемчә зәгыйфлек турында без күрәбез, анда бит герой үзгәрә, дөрес әйткәндә, һәрберсе үзгәрә анда. Бу бик теге кызык әйбер, гадәт татар фильмында бер нәрсә үзгәрми. Иң башта нәрсә булды, азакта белмим, кавышалар, белмисең нәмәгә ул булды ул. Сәризның башына суккан дрибне. Ләкин без күрәбез монда бала да үзгәрә, бик каты итеп, бабасы да үзенең теге тормышын үзгәртергә тырыша, һәм хатыны да. Нәтиҗәдә без күрәбез, 3 төрле герой. Иң башта ни дип булдылар, амазакта ни диләр. Син ошанасың, димәк, мин дә үзгәрә алам. Имеше бу бик теге хәтәр әйбер. Менә Роза Хайруллина турында да сөйләшергә кирәктер. Нигә аның образын, татар әби образын безнең тамашачы кабул итеп бетермәде? Моның турында без рекламадан соң сөйләшербез. Бириде помни, Ядәш кинофильмы чыкканга инде бер атна узып китте, ләкин менә әлеге фильмнан бигрәк аның актерлары, аның анда уйнаган образлар турында шаукым күбрәк тәгъбир. Бигрәк тә татар әбисе роле. Роза Хайруллина уйнаган татар әбисе роле. Бер яктан мин үзем кинофильмны карамасам да, аның образын күрдем, һәм татар әбисе мондый була аламы дигән сорау миндә дә уянды. Әлеге сорауга җавапны татар бабасыннан сорыйк әле, Рабит әфәнде. Сез ничек уйлыйсыз? Менә бу татар әбисе роле никадәр органик рәвештә булып чыкты кинофильмда? Розаның таланты аркасында. Роза бит инде ул мәшһүр киноактриса. Берничә фильмы аның театрда күбрәк. Театрда да шул вакытта. Менә актриса шулай күрә әбине. Аны мәсәлән алай була алмый, менә акҗаулык бәйләргә кирәк име, менә монда теге гәрәбә төймә тагып чыгарга кирәк, кулыңда беләзек булсын дип әйтеп карасам, мин шүрләп калдым. Чөнки аның күзендә инде ризасызлык иде, мин әйтә башлаганда. Шуңа күрә ул актрисаның теләгенә каршы бара алмадым мин. Ondan соң бәхәс кузгаткан икән, димәк ул бар. Инде шулай бәхәс бара икән инде. Кайберәүләргә шул фильмның шул төшә генә ошамаган. Гомумән фильм бар дип саныйлар. Олы дәрәҗәдәге җитәкчеләр бездә. Ул үзенчә исбатлый. Ул рольгә керә. Ул уйнамый, яши шушы фильмда. Ул үзенчә хаклы. Үзе нәрсә диде соң ахырдан? Үзе кинофильм чыкканнан соң беренче фикерен алдыгызмы сез? Ул бик канагат, чөнки безнең гомумән мин гадәттә төрле режиссерлар була. Мин үземне диктатор режиссер дип күз алдыма китермим. Без лаборатория рәвешендә эшлибез. Розада безнең соавтор дигән сүз бар инде. Розадан тыш оператор, куючы рәссам, актерлар, без бөтенебез бергә уйлап табадырык ниндидер бу тәмен, бу фильмның тәмен. Һәм безнең төп шундый максат иде,
минем үземнең катнаштыра алмас әйберләрне катнаштыру. Профессиональ булмаган артистлар белән профессиональ артистларны, бик үк татарга ошамаган әби белән бигрәк татарга ошаган бабай. Ләкин Батулла да бит бик типик бабай түгел. Гомумән уйлап карасаң. Шуңа күрә монда теге контраст. Фильмда да анда менә Луиза әйтеп китте, бер вакытны җылыйсың, бер икенче вакытны кинәт көлә башлыйсың, яки елмайлайсың. Бу да безнең шундый үзенә күрә эксперимент иде. Мин үзем менә бу ничек бу фильм ясалган матдәләр гел татар фильмнарында очрый. Татар авылы, татар әбисе, татар ризыгы бездә дә шул ук әйберләр. Ләкин без ничектер яңа караштан ясарга тырыштык. Беренче чиратта миңа үземә кызык булсын өчен, икенче чиратта әлбәттә инде без Мәскәү аудиториясына, чит ил аудиториясына да кызыклы булсын дигән шундый күзаллау бар иде әлбәттә. Сез кабыкны ватырга тырыштыгыз инде. Без һаман үзебез өчен үзебезгә генә эшләгән. Чөнки нәкъ менә Роза аркасында бу кинога йөрүче кешеләр күп. Алар менә кинога килеп, нәтиҗәдә Илһам абый, Хайдар Бигишев, Вафира Парвизатуллина җырларын тыңлый. Кешене тартыр өчен федераль дәрәҗәдә танылган артистларны чакыру бар бит инде, димме? Ләкин бу монда төп максат түгел иде. Әгәр дә без уй фикер белән туры килмәгән булсак, Роза белән без бергә эшләмәгән булыр идек. Шуңа күрә монда аның өстәмә плюсы гына бу. Булай мин чыннан да менә мин ышанам, Розаны сөючеләр бар. Нәкъ менә Роза аша ул ничектер безнең портал кебек, безне ул бераз гына кемнедер шикләндерә андый портал, ләкин ул нәтиҗәдә барыбер татар киносы бар икәнлеген күрсәтәдер дип уйлыйм. Синең Роза дигән шундый сәер Роза апа диясе килә. Контраст. Бу контраст. Профессиональ булмаган артистка сүз биргәле. Нияз, син бит инде кинодан бик ерак кеше. Ничек килеп беләктең син анда һәм ничек Абайлар белән дус идеңме? Күренекле шәхесләр белән уйнау ничегрәк булды? Чынлыкта мин кинодан ерак дип әйтә алмыйм үземне, чөнки киноларны мин карыйдым шул студент вакытта, мин Байбулатның диплом өчен карап Карауын бездә карыйбыз инде аны Нияз. Катнашу мәсьәләсе. Катнашу без бит инде дус, минем дустым белән бит инде без эшлибез влоглар, татар влоглары шулай гына Булат Шәйми каналында саны карый аласыз. Шунлыктан мин теге камерадан анда курку дигән нәрсә булмады. Киресенчә мин теге камера ничек йөри, миндән аны теге туярга туя алам, ну менә фильм белән, фильмда мин аны тагында теге яхшырак туярга өйрәндем дип әйтим инде. Ну без анда яшәдек дип әйтергә кирәк инде. Күпме яшәдегез сез? Күпме барды? Күпме яшәдек? Мин килдем, киттем, шулай йөрдем. Гомумән, ну бер ай тирәсе инде, шулай 20 көн дип әйтәләр. Менә контраст дибез, әйме? Дөресен әйткәндә, безнең Нияз үзе дә шушы контрастлар дөньясында яшәгән кебек. Үзе эшендәме? Үзе Саба егете, Сабада тора, ләкин менә тышкы кыяфәте буенча сен район егете дип әйтә аласыңмы? Теле чип-чиста, татарча, ә менә тышкы кыяфәте шулай ук ниндидер шәһәр культурасы белән баетылган. Шуңа күрә менә монда да контраст. Менә бу очракта син үзеңнең образың турында, гомумән образ ничек туды сезнең? Бу образ әйтте бит авторлык дибме? Бу образны Байбулат син аңлаттымы, яисә син үз аша уздырдыңмы әле образын? Анда менә шундый яшь егет дип әйтте дә, ничек араганда ул аның бу фильмда кем булуын әйтте дә, һәм мин үземчә әле анда кичкенә вакытта теге, ну кичкенә дә мине кичкенә сакал бар янда, шуны үстергән, озын иттереп инде. Бер заман, ну әйтәләр, монсын кырасы бар инде, шунда мин ярар теге авыр түгел миңа инде аны эшләргә. Бер заман хәзер килдем, киемнәр бит, киемнәргә килгәндә мәсәлән әйтәләр анда шул ук рәссамнар инде ни буенча стилистлар әйтәләр. Синең үзеңнәренә киемнәрең тулы килә булган инде, менә бу күлмәктә, менә бу чалбардагы. Мәйтәм, әйе, менә шайтыр бәк теге. Бюджетны кайда әзрәк кенә экономик булай икән. Мәйтәм, мин үземдә киеп бирим, шуны киемнәрне, кайбер киемнәр үземнеке иде инде фильмда, әйе. Шул анда мин ничә процент дип әйтим. Мин инде дөресен әйткән фильмда теге. Мин үзең туры башка уйлап чыгармадым инде мен шуң артык. Тагын төшәр идеңме? Әйе, әлбәттә. Мин мәсәлән бер генә киемдә киемәдем үземнекен. Бөтенесе дә киноныкы, хәтта ыек башы да кыйна. Папаха булмадымы ни? Һәр костюмга аерым ыек баш. Шулай киендерделәр мине һәм мин аларны тыңладым. Менә карагыз әле, беләбез бит инде безнең чит ил кино төшерә торган компаниялар китмәгән булса, безнең фильмнарга бәлки юллар ачылмаган да булыр иде. Ә менә бу зур-зур компанияларның китүе сезгә ярдәм иттеме? Менә ядәш булыр иде микән, әгәр дә шул Америка компаниялар калган булса?
Аны зур бер кемдә прокатка чыга алыр иде микән? монда фаразлап кына була инде. Минемчә безнең чит ил фестивальләренә эләгә алмау, мәсәлән, бик аяныч. Икенче ягы да бар әле, Байбулат өчен. Яшь актер режиссер буларак. Без монда җибәрдек күп кенә фестивальләргә, безгә җавап килде, безгә фильм ошады, ләкин алмыйбыз. Сәбәбен әйтмәделәр инде, ләкин без әзме күп шәйләдек. Шуңа күрә аның бер ягында, бер тискәре ягы да бар. Әлбәттә, бу безнең прокатка эләгү мөмкинлеген үстерде инде. Ләкин барыбер безнең менә бу татар киносы турында инде аерым сүз барса, безнең элеккеге Universal Pictures кебек дистрибьютор дип атала инде ул, кинотеатрларга өләшүче. Шул өләшүче бүгенге көндәге варианты безнең фильмны алды, ләкин ул барыбер теге шик белән карый инде кем йөрер бу кинога дип, шуңа күрә безгә әлбәттә бу киң прокат дип санала инде, ләкин иң киң прокатлар белән чагыштырганда шуның яртысыдыр дип уйлыйм инде мин. Шуңа күрә барыбер теге ышаныч юк. Сұраудан имешінады. Татар ауылы, татар кішісі, Россияда яшаучы башқа милләткә қызық мекен? Қызық мекен мына бу тема башқа кішіге? Әгәр дә син татар булмасаң. Мен әйтер идем, менә кеше әйтә инде, менә мөмкинлекләр ачылды. Мин бик күп региональ кинолар, менә жыгырып бөтен кинотеатрда бара. Безнең мәсәлән Татарстанда гына 2 режиссер зур прокатка, киң прокатка. Син беләсеңме, күпме алар? Мин мәсәлән соңгы елда карадым 50 татар киносын. Айма, ну, 50. Мин барысын да карадым. Синекен дә барысын карадым. Ну, бар бит алар бит инде. То есть елна 50 фильм чыгам. Юк инде, менә мин утырдым, мин ачам, җидем платит, мин җибәрә аламаны. Ел эчендә төшерелгән фильмнар карагансың. Татарстанда төшерелгән фильмнар, алар төрле дәрәҗәдә, ләкин без сыйфат турында әйтмим, мен кеше әлләнәсе ләкин бар бит, алар бит кеше әйтә, менә безнең фильм чыгардык, кая ул, прокатта юк. Кинотеатрлар бар, нигә сезон чыгарабыз? Башлана, ну кеше йөрмәстер, фәлән башлана. Тема кызыкмы башкаларга? Кара, ну бит мин әйтмим, бу теге татар киносы дип. Да бит юк теге нидер ишарә, аңлашлы булмаган әбер бар. Мәсәлән, якут киносы, аны шаптап ачасың, кабызасың, һәм аңламыйсың, нәрсә монда кызык әйме теге. Шундый да якутлар өчен төшерелгән кино. Минемчә, безнең режиссерлар алар гомумән теге татарлар өчен нидер теге шундый сихри теге эффектка ия булган фильмнар төшермиләр. Алар гомумән дөньяга ачык кешеләр. Мен татарлар бөтен җирдә бар. Хәтта ничек сәер итәргә Татарстанда гына татарлар яшәйм бит инде. Нигә Чиләбедә узмый икән ул берничә 5 кинотеатрда? Чиләбедә уза. Ну, Чиләбе татарлары сәлам. Сәлам. Башкортстан һәм фәләннәр, мин беләм теге чит илләрдә яшәү татарлар әйтер, кая безгә күрсәтәрмез ул фильмыбызда. Барысы килә бит инде. Шуңа күрә бу бер әйбер. Икенчедән, мин гомумән кызык минемчә Россиядә яшәгән халыкларның фильмны карарга. Без әгәр дә шундый күп милләтле халык икән, нигә безне шул күп төрлекне күрсәтмәскә инде кешегә? Кеше бит кинотеатрга килми инде, ой, миңа теге тагын күрсәтегез шул бер әйберне. Әйме, кешеләр алар күпчелеге, ну, татарларны беләләр кимендә, әйме. Шуның яртысы үзләре дә татар. Шумен сөйләшә басасың, ул әйтә: "Беләсезме, минем бит дәү бабам татар иде" дип башлана анда. Һәм хикәясе бар. Мин кая да барсам, кайсы шәһәргә барсам Россиядә, танышам бер 15 кеше белән шуның яртысы татар булып чыга. Димәк, әле бу узанга да берникадәр, менә моңа кадәр йоклап киткән узаңны да уятырга мөмкинлек бирә торган. Шикәр әйткәндә татар фильмы, теге татарча нинди сүзләр булсын, музыкасы булсын, кеше аңа кешеләргә шундый фильмнар кирәк дөрес әйткәндә. Без Байбулатта сөйләшкәндә дә шуны, мин аны менә татар фильмы дип кенә әйтмәс идем дә, татар режиссеры, татар артистлары белән төшергән, Татарстанда төшерелгән фильм. Ләкин ул гомумән ниндидер милләткә бәйсез зур фильм дип саныйм мин аны. Ниндидер бу безнең милли фильмның яңа этапка үсүедер бәлки, чөнки моңанчы булганнар Татарстан акчасына төшерелгән матур милли фильмнар бар безнең берничә. Бу уже Татарстан акчасына төшерелмәгән һәм зуррак дәрәҗәгә күчкән чын фильм. Һәм соңгы сорауны рөхсәт итсәгез, мин Рабит абыйга бирердем, чөнки бу фильмның иң зур уңышы минемчә, Рабит абый, ул сездә. Сез канәгатьме улыгызның эше белән? Хәзер мактасам үзенең малае булганга күрә мактый була. Хурласам, инде калана инде дигән. Мин шуңа күрә урталыкны алам. Фильм бар. Һәм аны карарга кирәк. Һәм аны карарга. Бу Ядәш фильмның мактау кичәсен әйдәгез, Ядәшләшеп тамамлык. Әйдәгез. Айваз белән Луиза, сез Ядәшләшегез. Ядәш истә дип әйтергә кирәк булачак, сындырыр алдыннан, яме? 3, 2, 1. Ядәш истә. Мәхтут. Татар кино фильмы бар дип калдык, чынында бар һәм аңа барырга кирәк. Прокатта әле бара.
Демәк әле карарга өлгермәгәннәр бүген үк алсыннар билет һәм чапсыннар кинотеатрларга. Татарстан татарлар белән бәйле киноларны һичшиксез кинотеатрга барып карау иң дөресе. Таяныр нокта һәрвакыт бар, шуны онытмагыз. Менә ал инде.